Эфирден алқылар вақты студияда Олсун Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Шоқты күлемлі ішлер башқарылған. Әлмет район құжалықларында озық әзірлеу давам ете. 250 гектарлар суданка, 150 гектар кукурузларыбыз бар, аларында аласыбыз бар алатырасы жиыштырып. Егіттері біз матургына ішлелер. Мәдәни түрлілік һәм заманча сәнгать. Этномодерн фестиваль масштаблы программа әзірлей. Пролог өлешінде бик матур жер яңғырайшақ татар қалашыры. Ол біразына спойлер менің яңа альбомымнан. Ура ауылға! Ознақай ауылларында милли традициялы лагерлар өз ішін башлап жіберді. Hüner ustaları gelip bizge master-klasslarını ko'rsatdilar, balalar özleri işlediler. Yani mesela Tatar milli kiyiminin bir ülüşü bulgan tuşlikni balalar öz kolları bilen ene tutup şigu şiktiler, ornamentlar düşürdüler. Әлмет районы құжалықларында озық әзірлеу давам ете. Әлден әлі кетіп яуған яңғырлар мұға құмаушы оласа да, құжалықлар енді шақты іш башқарған. Деп хабар ете районның ауыл құжалығы һәм озық түлік идарәсе. Районның ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча силоска диеп 600 гектар кукуруз, шуңа өстәп 1800 гектарда башка азык культуралары чәчелгән. 9500 гектар тирәсен күп еллык үлән били. Булар барысы да ахры чиктә районда исәпләнгән 5200 баш мөгезле эре терлекне тиешле күләмдә азык белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирергә тиеш ди белгечләр. Хуҗалыкларда булган мөгезле эре терлекне кышлату өчен 15000 тоннадан артык сенаж, 13000 тонна силос һәм 5000 тонна печән әзерләргә кирәк. Эти нормативы мы выдержим. Организация труда в сельхозпредприятиях хорошая, все работают. Бүгенге булган актуаль саннар буенча хуҗалыклар 4000 тоннага якын печән, 10656 тонна сенаж әзерләп өлгергән. Бу пландагының 70% тәшкил итә. Һәр хуҗалыкның үз эш алымы. Мисал өчен кишүчәт хуҗалыгында азыкны әзерләүдә өзеклекләр булмасын өчен төшке һәм кичке ашны басуга килеп ашаталар. Эшләргә кеше бар, урырга мәйданыбыз ди. Хуҗалык җитәкчесе Җәлил Сафиуллин. Урожай бик әйбәт, 250 центнерлар проментшыга. Бенкисинкендә ямаларыбыз тулы бәтергә кирәк. Шуңа караганда безнең алтагын 300 гектар, 250 гектарлар суданка, 150 гектар кукурузларыбыз бар. Аларында аласыбыз бар алатырасы жыйыштырып. Егетләребез матур гына эшлиләр. Әлегә проблема юк. Солярка белән дә, топливо белән дә бернинди сораулар юк әлегә булмады. Һава торышы рәтләнүгә, уракка төшәргә дә вакыт җитәчәк. Чиратта көзге культураларны урып буручы тора. Зимы после зимы вышли в хорошем состоянии. Көзге уҗым культуралары кышын әйбәт чыкты. Кайбер участокларны күзәтеп торабыз, насыйп булса, гектарыннан 40-45 центнер уңыш чыгар дип көтәбез. Где-то около 40-45 центнеров от зимы ожидаем. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 18 июльдән 3 августка кадәр Әлмәттә Кара күз этномодерн фестивале узачак. Бусы 5-нчесе һәм күп санлы халык яратып өлгергән очрашуга тагын берничә яңа фестиваль истәргә булганнар. Быел Кара күзнең үз йөзе дә барлыкка килде. Халкыбызның мультимәдәни коды символы буларак фестивальдә Татарстанның ат казанган артисты, Бөтен Россия һәм халыкара бәйгеләр лауреаты Сәйдә Мөхәммәтҗанова катнашачак. Бүген шәһәр масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре өчен оештырылган матбугат конференциясендә Сәйдә үзе дә катнашты һәм әлеге фестивальгә карата фикерен җиткерде.
Сәйидә Мөхәммәтҗанова халкыбыз мәдәнияте байлыгын чагылдыручы образ буларак фестивальнең гәүдәләнеше булачак. Татарстан Республикасының атказанган артисты сүзләренчә, бу аның өчен беренче тәҗрибә. Шуңа күрә бу зур җаваплылык та, өстәмә мөмкинлекләр дә, ди Сәйидә. Миңа тегеләр костюм, күлмәк, мин үзем дә күрмәдем. Безнең бернинди примеркаларда булмады. Кем барсы да яхшы булыр дип өметләнеп калам. Шамны беренче тапкыр катнашам показда, анарсын гомумән шу фестивальдә беренче тапкыр катнашам. Хәтта шундый җаваплы урында әйтик. Һәм инде менә әйтеп үттеләр пролог өлешендә бик матур җыр яңгыраячак татар халык. Ул biraz спойлер минем яңа альбомымнан. Өч атна рәттән ял көннәрендә Әлмәт Татарстанның мәдәни башкаласына әвереләчәк. Фестиваль үз мәйданчыкларына бөтен Россиядән, шулай ук Үзбәкстан, Казахстан, Белоруссия, Испаниядән талантлы башкаручыларны җыячак. Каждый год мы, как в первый раз, я говорю про это. Ел саен без фестивальне төрләндерергә тырышабыз. Этник музыка ул киң кырлы төшенчә. Во-первых, придерживаться, чтобы было разнообразие, то есть этническая музыка, она тоже в широком плане это такое большое поле. Каракүз фэшн мода фестивале, анимация, урам театрлары, автор җырлары, заманча хореография, урам мәдәнияте, аулак заманча театры, Каракүз фильм, сынлы сәнгать, юмор, гастро һәм мунча фестивальләре. Оештыручылар ял көннәрен алдан планлаштырырга киңәш итә. Программаны һәркем үз мавыгылары, хобби һәм мәнфәгатьләре буенча фикердәшләр табарлык итеп төзергә тырышканнар. Очрашулар арасында шулай ук ярминкә, лекция һәм дискуссияләр, яшүсмерләр лабораторияләре булачак. Каракүзнең гадәти локацияләренә югары нефть мәктәбе мәйданчыгы да өстәләчәк. Программада шулай яңа фестивальләр, Каракүз ритм һәм орган музыкасы фестивале. Органное искусство в нашем городе развивается. Калабызда орган сәнгате үсә. Балалар инструментта уйнарга өйрәнә, яңа белгечләр әзерләнә. Орган концертлары бик популяр, аларның үз тыңлаучылары бар. Шуңа күрә без Әлмәтне илебезнең орган сәнгатендәге әһәмиятле нуктасы итәргә булдык. Һәм гомумән бу фестиваль бөтенләй уникаль булачак. Сделать Альметьевск такой значимой точкой в органном искусстве нашей страны. И вообще этот фестиваль будет абсолютно уникальным. Аулак бөтен Россия заманча театр фестивалендә катнашучыларында яңалык көтә. Бу воркшоплар, лабораториялар, театр, режиссура, драматургия турында лекцияләр, хореография, актерлык осталыгы һәм форум театр буенча остаханәләр. А в этом году мы выбрали тему игра. Быел без уен темасын сайладык. Үзара бәйләнеш ысулы буларак безнең мють спектаклен визит карточкасы иттек. Анда начар итүче кызларыбыз катнаша. Әлеге спектакль белән ел дәвамында без ил буйлап бик күп гастрольләрдә булдык һәм уңай бәяләмәләр алдык. Мне кажется, это, наверное, такой правильный выбор, потому что на протяжении этого года мы вместе с этим спектаклем гастролировали по России и получали очень много положительных отзывов. Үз тирәсенә талантлы музыкантларны, рәссамнарны, дизайнерларны, архитекторларны җыеп, Татнефть компаниясе халыкка мәдәни һәм рухи яктан үсәргә мөмкинлек бирә. Огромное внимание мы уделяем не только Без мәдәни үсешкә генә түгел, белем бирү процессына да зур игътибар бирәбез. Һәр кунак, һәр тамашачы әлеге мәйданчыкларда катнаша, үз идеяләрен, проектларын кертә һәм киләчәктә дә безнең белән бергә әлеге фестиваль мәйданчыкларын үстерә ала. Говорим о том, что каждый гость, каждый зритель непосредственно может быть и участником этих проектов, этих площадок, внося свои идеи, проекты и дальше развивать вместе с нами эти фестивальные площадки. Фестиваль 18 июльдә 16 сәгатьтә башлана. Аның программасы белән безнең социаль челтәрләрдә танышып бара алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тормышның авыр хәлендә калганнарга ярдәм итү изге гамәл. Азнакай районында шундый игелекле чаралар кеше сабан туйлары булып узды. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге чикле кешеләр өчен һәм шулай ук ятим балалар өчен оештырылган сабан туйларын безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Уен бәйгеләргә, бүләкләргә бай булган игелекле чара хакында тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Быелгы чара шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында узды. Бәйрәмгә җыйналган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Балаларыбыз акыллы булсыннар, балаларыбыз ширләмәсеннәр, безне шатландырып торсыннар. Бик зур рәхмәт әниләребезгә, шушы балаларыбызны тәрбияләгәнебез өчен бик зур рәхмәт.
Алар инде сезне шатландырып торсыннар. Игелекле чарада Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков та булды. Зур бәйрәм, менә монда күп яшьләр дә җыелган, көчле яшьләр дип әйтәбез без аларны. Сезгә менә яшьләребезгә, әти-әниләребезгә бик зур рәхмәт, сезнең бик зур хезмәт куйган өчен. Инвалидлар оешмаларының актив әгъзаларына, спортта югары күрсәткечләргә ирешүчеләргә, юбилерларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Талантливый исполнитель, занимается спортом, любит музыку. Ятим балалар өчен үткәрелгән Сабан туйда зур оешканлык белән узды. Чараны үткәрүдә район җитәкчелеге, оешма предприятие коллективлары, Татнефть компаниясе ярдәм итте. Сабан туйның күңелле мизгеле, әлбәттә, бүләкләр өләшү. Желаем всего самого красивого этой красивой семье. Здоровья. Мәйданда балалар өчен төрле осталык дәресләре дә, күңелле уеннар, спорт ярышлары да үткәрелде. Көрәш батырына бүләккә хәтта тәкә дә бар иде. Көн дәвамында балалар өчен бушлай туклану һәм аттракционнар да эшләде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ура ауылға! Ознақай ауылларында милли традициялы лагерлар үз ішін башлап жіберді. Алдыңғылар хәрәкәті ұйыштырған бу тематик лагерда 6 яштан 17 яшкәчә булган 180-ге якын бала һәм үсмер катнаша. Һәм аның сменасы бары бер атна, ягъни 5 көн дәвам итә. Быелгы сменалар Тымытык, Әгерче һәм Урманай авылларында уза. Теманы Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Җәйге ялның программалары кызыклы һәм мавыктыргыч, ә балалар анда бик теләп катнашалар. Әлеге минутларда алдыңгылар хәрәкәтенең флеш-мобы күрсәтелә. Ура авылга проекты Тымытык авылында әле тәүге тапкыр уза. Шуңа да карамастан биредә эш гөрләп бара. Балаларга татар мәдәнияты, теле һәм йолалары белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек тудырылган. Һөнәр ияләре тарафыннан үткәрелгән осталык дәресләре, кызыклы экскурсияләр, милли уеннар һәркемдә зур кызыксыну уята диләр оештыручылар. Һөнәр ustaları килеп безгә мастер-классларны күрсәттеләр, балалар үзләре эшләделәр. Ягъни мәсәлән, татар милли киеменең бер өлеше булган түшлекне балалар үз куллары белән энә тотып, шигү шиктеләр, орнаментлар төшерделәр. Икенче мастер-класс безнең булды кәрзин үрү буенча. Балалар кадак белән җепләрдән ничә картина ясарга мөмкинлегенә төшенделәр. Лагерга барысы 60 бала йөри, 4 отрядның һәрберсенең әйдәманнары бар, үз исеме, үз девизы бар. Мин Ознакайдан, монда кайттым әбигә. Безнең отрядның исеме Алтыннар. Тут классно, и на следующий год я тоже хотел бы тут побывать. Әлеге проект Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен саклау комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Проект кысаларында интеллектуаль күңел ачу уеннары белән бергә районның кызыклы шәхесләре белән очрашулар, музыкаль программалар да каралган. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә тимер юл вокзалында Бөгелмәле Артур Каюмов алып килгән Гагарин кубогын каршы алдылар. Артур быелгы сезонда төп трофейны яулаган Ярославль Локомотивы хоккей клубы уенчысы булып тора. Бу хакта тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Россия тимир юлларының рәсми вәкилләре, яшь хоккейчылар, бөгелмәлеләр тимир юл вокзалының үзәк мәйданчыгына җыелды. Биргә КХЛның төп трофеен Ярослав Локомотивы хоккейчылары яулаган Гагарин кубогын алып киләләр. Это символично. Әлеге символны Артур белән бергә тимир юлда күрсәтәбез. Һәр хоккейчы кубокны үз шәһәренә алып килә һәм шәһәр халкы белән таныштыра. Чемпионны вагоннан чыккач ук көчле җанатарлар каршы алды. Һәркем геройның кулын кысарга, аның белән фотога төшергә ашыкты. Кубокны туган шәһәргә алып кайту аеруча горурлык хисләре тудыра ди герой. Мин моннан хоккей юлын башладым. Туган шәһәремә алып кайту зур шатлык. Трофей 2 көн шәһәрдә булачак.
Гагарин кубогы белән фотога төшергә өлгермәгәннәр моны Бөгелмәнең Боз сараенда эшли алган. Соңыннан трофейны Пермьгә алып китәчәкләр. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луйчан Мәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луйчан Мәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.